Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli kollegalar. Менә инде 2020 ел азагына якынлашып килә. Кемнеңдер күңелендә авырлыклар белән калыр инде бу ел. Кемнеңдер күңелендә ниндидер өметләр калдырыр. Кемнәргәдер туганнарын, дусларын югалтырга туры килгәндер. Кемнәрдер яхшы истәлекләрдә булгандыр, кемнәрнеңдер. Нинди генә булмасын, бу безгә Ходай тарафыннан бирелгән кыенлыклар, без аны яхшы итеп, алдагы өметләр белән үзебезнең туганнарыбызны, дусларыбызны һәм бүтән татар халкын, һәм бүтән дөнья халкын дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Тынычландырып, үзебезгә яңа максатлар куеп, һәм үзебезнең театрыбызга, үзебезнең илебезгә, үзебезнең республикабызга тагын да югары, тагын да яхшырак һәм тагын да өметлерәк вәгъдәләр биреп 2021 елга аяк басырга тиешбез. Мин сезне чын күңелемнән барыгызны да котлыйсым килә һәм сезгә тазалык, саулык, нык сәламәтлек, якты аяз күкләр, хыяллар, өметләр, яңадан яңа уңышлар телисем килә. Барыгыз да тыныч дөньяда, якты кояшлы, аяз күкле, үзебезнең республикабызда, Татарстанда һәм үзебезнең театрыбызда яшәргә һәм эшләргә язсын. Рәхмәт сезгә, барыгызга да шундай авыр елны бернинди югалтуларсыз кичкәнебез өчен һәм алдагы 2021 елга якты өметләр биргәнегез өчен. Рәхмәт.